Язучы, җәмәгать эшлеклесе Габделкауи Һибәтулла улы Нәҗметдинов Нәҗми 1901 елның 15 декабрендә элекке Сембер губернасының хәзерге Түбән Новгород өлкәсе Курмыш йөзе Кызыл Атау авылында икенче гаиләсендә туа. Кауига 2 яшь чагында әтисе гаиләсе белән читкә чыгып китә һәм 1910 елда Казакъстанның Актүбә шәһәрендә төпләнә. Кауи шунда рус-татар мәктәбендә укырга йөри. Мәктәптә бик тырышып рус телен, әдәбиятын өйрәнә. Тукай әсәрләрен яратып укый. Үзе дә шигырьләр яза башлый. 1917 елда бер артлы әтисе һәм әнисе вафат булгач, Кауи туган авылына кайта. Октябрь революциясеннән соң Казанга килә. Шигырьләре матбугат битләрендә күренә башлый. 1919 елның башында Сембер шәһәрендәге педагогия курсларына укырга керә. Шул ук елны Кызыл армия составында Украинада барган гражданнар сугышы хәрәкәтләрендә катнаша. 1922 елда Мәскәүдә югары хәрби педагогика институтын тәмамлый. Казанга кайткач, 6-нчы берләштерелгән татар-башкорт командирлар мәктәбе укытучысы һәм комиссары бер үк вакытта 1928-33 елларда Кызыл армеец газетасында җаваплы мөхәррир. 1933-34 елларда Совет әдәбияты журналы мөхәррире. 1932 елдан Кауи Нәҗми Татарстан язучылар берлеген оештыру буенча зур эш башкара һәм 1934 елда аның рәисе итеп сайлана. Шул ук елның августында 1-нче Бөтен союз язучылар съездында чыгыш ясый. Берлекнең идарәсенә сайлана. Эш гамәлләре һәм әдәби иҗаты белән Совет хакимияте тәртипләренә никадәр тугрылыклы булса да, 30-нчы еллар ахырындагы репрессияләр шаукымы аны читләтеп узмый. 1937 елда ул хәрби контрреволюцион фитнә әзерләүдә гаепләнеп, репрессияләнә. Эше кабат каралып, 1939 елның декабрендә азат ителә. Матбугат аша аның гаепсез булуы игълан ителә. 1942-45 елларда ТССР халык комиссарлары советы каршындагы радиофикация һәм радио тапшырулар буенча Татарстан Рескомының агитация һәм пропаганда бүлеген җитәкли. 1947-49 елларда Совет әдәбияты журналы редакциясендә эшли. 1954 елда 2-нче Бөтен союз язучылар съездында татар әдәбияты турында чыгыш ясый. Кауи Нәҗми поэзия жанрында да, проза жанрында да күп яза. Беренче җыентыклары Өйрмәләр һәм кабыргасы белән тора 1925 елда басылып чыга. Автор чорга аваздаш актуаль социаль әхлакый проблемалар күтәрә. Шигырьләре, поэмалары үткәннәрне инкар итү белән сугарыла. Геройлары гаделлек нигезендә яңа җәмгыять төзү хыялы белән янучы солдатлар һәм матрослар, эшчеләр һәм крестьяннар. Шубага 1926 ел, иң соңгысы 27 ел, Миңлебикә кодагыйның кайгысы 27 ел хикәяләрендә, Яр буендагы учаклар 28 ел, Якты сукмак 1929 ел һәм башка повестларында революция вакыйгалары, гражданнар сугышы, социализм төзү күренешләре чагылыш таба. Аның әсәрләре хәрәкәткә бай булуы, җанлы сюжет сызыклары, көчле характерлар белән аерылып торалар. Бөек ватан сугыш елларында ул совет кешеләренең тылдагы һәм фронттагы батырлыкларын чагылдырган Хаят апа, Фәридә, Снайпер Мәрдән һәм башка поэмаларында азатлык сугышы, намус эше кебек күп санлы публицистик мәкаләләрендә ватанпәрвәрлеккә, ватанга һәм сугышчы бурычына мәдхия җырлый. Ватан сугышы фронтларындагы улларына татар халкының хатны оештыручы һәм аның авторларынан берсе була. Сугышка кадәр үзе акланганнан соң язучы Фатих Кәримне, хатыны Сәрвәр Әдһәмовны аклауга күп көч куйса, сугыштан соң Муса Җәлилнең намуслы исемен кайтару мәсьәләләрен хәл итүдә катнаша. Кауи Нәҗминең 1928 елда яза башлаган Язгы җилләр тарихи революцион романы 1951 елда СССРның Сталин исемендәге дәүләт бүлегенә лаек була. Роман күп милләтле совет әдәбиятының зур казанышы дип бәяләнә. 26 телгә тәрҗемә ителә. Әдип үзе дә рус теленнән татар теленә Пушкин, Лермонтов, Крылов, Блок һәм башкаларның әсәрләрен тәрҗемә итә.
Кавый Нәҗми язучылык хезмәтен гомере буе иҗтимагый, сәяси һәм дәүләт эшләре белән бергә бәйләп барган әдип. Аның хезмәтләре хөкүмәтебез тарафыннан югары бәяләнә. Ул хезмәт кызыл байрагы ордены, медальләр белән бүләкләнә. Кавый Нәҗминең хатыны, язучы һәм тәрҗемәче Сәрвәр Сабир кызы Әдһәмова шулай ук нахакка репрессияләнә. 1940 елда аклана. Уллары Тансык Нәҗметдинов, радиофизик, физика-математика фәннәре кандидаты, вуз укытучысы. Бер туган әнисе Рәшит Нәҗметдинов шахмат буенча халыкара оста, шашка буенча СССРның спорт остасы, СССРның атказанган тренеры, 5 тапкыр РСФСР чемпионы, команда беренчелегендә 3 тапкыр СССР чемпионы. Кавый Нәҗми 1957 елның 24 мартында Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратында җирләнә. Казанда ул яшәгән йортка мемориаль такта куела. Башкала үзәгендәге урамнарның берсе аның исемен йөртә.